Xayrlı kech dostlar, efirde siz sağınıp ketken min yaratkan yaşlık tavışı tapşırı. Zəngər ekranlar aldığında min Ziana Tajeddinova. Bugün 9'u, әйірдегі 10 sentyabr, ertəgə Dünya Kuləm Maturluq Günü bilgili bütülə. Şul nisbəttən bugün maturluq turunda söyləşirbiz. Rezidentlarımız yasalma maturluqqa nişik qarayın? Sıralarga cavab табылır. Başlayıq. Atna davamında jıyılған tavuşlarını barlap, bugün kimnin kitəsin belgilədim. Kilesi rezidentimiz hit paradımızdan tüşüp qıla. Klipni soңғы тапқыр тыңлабызык. Айталы миңа, қойдалы сен, хам қойда ерімсің мен. Қошан біздің көзлер ұшырашыр, игерек бір-бірсін табыр. Миңа керек сенің жылы қолың, әрша сенің янында болуың. Миңа керек ми жеткіші, сен менің шыңға ошмаған түшім. Көкте біздің үшін янар йылдызлар, бірге кездесер жолдар. Сезірмеші өтер йыллар, бұл бары тек башымдағы ойлар. Көкте біздің үшін янар йылдызлар, бірге кездесер жолдар. Сезірмеші өтер йыллар, бұл бары тек башымдағы ойлар. Ғадеттәгечә сезгә премьера тәкъдим итәм. Җыр һәм җырчыны ошатсагыз, 13-20 номерына тавышлар юллагыз.
Гүзел Махмутова кеше бизәнүенә нейтраль карый. Үзе көзге алдында матурланып утырырга бик ярата. Ләкин гүзәл пластик операцияларга ясалмалыкка каршы. Җырчының туган көн җырын ышатсагыз, 1320 номерына тавышлар юламый калмагыз. Туган көнеңә бүләкләр алып килдек мул итеп, моңайма гомер уза дип яшә син уйнап көлеп. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Хөрмәтле Рита, сезне чын күңелемнән туган көнегез белән котлыйм. Һәм әлеге җырны сезгә бүләк итәм. Һәр ел килә дә җитә ул туган көне дигән бәйрәм. Саулыгыны, бәхетеңне бирсен сиңа Тәгаләм. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Туган көнедә барда теле изге матур теләкләр, кабул булсын чынга ашсын ихлас әйтелгән сүзләр. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Матур егетләр конкурсы булып, мин жюридә утыра торган булсам, киләсе резидентыбыз һич шиксез беренче урынын яулар иде. Ул күзләре, ул җырлавы дисеңме? Темабызга килгәндә, Булат үзенең ясалма матурлыкка каршы булуын белдерде. Миңа гомумән бизәнмәгән кызлар ошый ди ул. Hayırlı irde, görsünler. Hayırlı irde. Бәхет шишмәсенә туктап, эчтем суның салкынын, эчтем учлап, эчтем җырлап, бастым йөрәк ялкынын. Эх, бәхет шишмәсе, серне сиңа шишәсе, гашыйклар синдә кунак, агасын шуңа уйнап. Эх, бәхет шишмәсе, серне сиңа шишәсе, гашыйклар синдә кунак, агасын шуңа уйнап. Бәхет шишмәсенә карап, теләдем теләкләрен, теләкләр кабул булыр дип ышанды йөрәккәем. Эх, бәхет шишмәсе, серне сиңа шишәсе, гашыйклар синдә кунак, агасын шуңа уйнап. Эх, бәхет шишмәсе
Неше кило? 87. 2 кило радиция. Yok sende yok bana ver. Бәхет шишмәсе шелтелеп таллардан түбән ага. Монда кавышкан гашыйклар мәңгегә бергә кала. Бәхет шишмәсе серле сиңа шишәсе. Гашыйклар синдә кунак, агасың шуңа уйнап. Бәхет шишмәсе серле сиңа шишәсе. Гашыйклар синдә кунак, агасың шуңа уйнап. Шишмәсе серле сиңа шишәсе. Гашыйклар синдә кунак, агасың шуңа уйнап. Бәхет шишмәсе серле сиңа шишәсе. Гашыйклар синдә кунак, агасың шуңа уйнап. Гашыйклар синдә кунак, агасың шуңа уйнап. Гашыйклар синдә кунак, агасың шуңа уйнап. Гомер үтмәд дип җырлаучы Ринат Нуруллин миңа калса, матурлыкны аңлый торган егет. Җырында да ул тормыш матурлыгы, тормышның нинди ямьле булуы турында моңлана бит. Афәрин, Ринат! Гомер судай, яшыга, туктап тормый бердәй топына. Һич узмасын бер үк заялларга, матур үтсен иде тик шул гына. Һич узмасын бер үк заялларга, матур үтсен иде тик шул гына. Гомер үтмә, үтмә, гомер үтмә, ашыгыплар бездән син китмә. Туктап ялый сабыр тасына, күп түгел син болай да кыска. Гомер үтмә, үтмә, гомер үтмә, ашыгыплар бездән син китмә. Туктап ялый сабыр тасына, күп түгел син болай да кыска. Bir tapqır seni Xuday bergen, tik bir gene bizge bo'lak etgan. Yaşib elib yaşik dünyalarda, qiziqmaycha oltin boyliqlarga. Yaşib elib yaşik dünyalarda, qiziqmaycha oltin boyliqlarga. G'umir o'tma, o'tma, g'umir o'tma, aşıqlar bizden sin gitme. Tuktap yalit sabır tasına, күп түгілсін бұлай да қысқа. Тұтып болмай екен сені, узып кетіп болмай білем енді. Тек шулайда біраз ақырын атла, шапма ғөмір шапма, сен ашықма. Тек шулайда біраз ақырын атла, шапма ғөмір шапма, сен ашықма. Ғөмір өтмә, өтмә, ғөмір өтмә, ашығыплар bizden sin gitme. Tuktap yalit sabır tasına, күп
кыска. Гомер үтмә, үтмә, гомер үтмә. Ашыгып бар, бездән син китмә. Туктап ялый, сабыр тазгына. Күп түгел син, булай да кыска. Туктап ялый, сабыр тазгына. Күп түгел син, булай да кыска. Күп түгел син, булай да кыска. Таң Сылу фикеренчә, үзе артыннан караган матур киенүчеләр кешене ныграк җәлеп итә. Әгәр дә кеше тарафыннан игътибар булсын дисәгез, ул сезгә матур киенергә, яхшылап бизәнергә киңәш итә. Һәм мин аңа кушылам. Бик еракта идек без, җитмеш чакрым җирдән килдек без. Ак калфакның тагылган чагы, ак калфакның тагылган чагы. Туганнарның сагынган чагы. Җитмеш чакрым якын җир түгел, бер күрешер өчен килдек без. Ак калфакның тагылган чагы, ак калфакның тагылган чагы. Туганнарның сагынган чагы. Оренбурдан мамык шәл алдым, алтын тәңкә бирдем жәлләми. Ак калфагымны төшердем кулдан, ак калфагымны төшердем кулдан. Безнең дус ише белән ил тулган. Алтын тәңкә бик зур мал түгел, бер күрешү үзе әллә ни. Ак калфакның тагылган чагы, ак калфакның тагылган чагы. Туганнарның сагынган чагы, ак калфакның тагылган чагы. Туганнарның сагынган чагы, туганнарның сагынган чагы. Айсылу Файзарахманова кирегә чыкса, ясалма кирфекләр дә куйдыра, тырнакларны да ясатып йөри. Ләкин ул табигатьтән килгән матурлыкны кешегә ныграк килешә дип саный. Һәм шуңа мондый процедураларны еш эшләтми. Назлы җилләр җыры белән экраннарда Айсылу.
Таплы язгы жел ұшып керді Шешеклер хош исе белән синнән сәлам китерде Язгы җилләр назлы җилләр бик бәхет китерсеннәр йөрәкләр бергә типсеннәр язгы җилләр назлы җилләр безнең йөрәкләр аерылмый мәңге бергә типсеннәр İskender. Айсылу. Шәшләремне тибрәндерә язның назлы Ярышка әзерләнәсең. Yok. Үзем için. Просто былай гына. Ничего себе булай гына. А ты крутой. Өйрәтим ми? язгы җилләр назлы җилләр бик бәхет китерсеннәр йөрәкләр бергә типсеннәр язгы җилләр назлы җилләр безнең йөрәкләр аерылмый мәңге бергә типсеннәр язның җылы сәхәр җаныга һәр йөрәк Как дела? Obi ningi zana fo salambangu parce que ba ozela biso una donc dans quelques minutes qu'on va faire donc me rappeler. Ningi zana fo salambangu alors to sali bongo bani. Semses. Китерсеннәр йөрәкләр бергә типсеннәр язгы җилләр назлы җилләр безнең йөрәкләр аерылмый мәңге бергә типсеннәр назлы җилләр бик бәхет китерсеннәр йөрәкләр бергә типсеннәр язгы җилләр назлы җилләр безнең йөрәкләр аерылмый мәңге бергә типсеннәр Радив Зарипов фикеренчә, табигатькә каршы барып булмый. Яшь барган сайын вакыт барыбер үзенекен итә дип саный ул. Ә матур киенеп, бизәнеп йөрүчеләргә ул уңай карый. Матур кешегә карау үзе күңелле бит. Әйеме, Радив? Bir күрүдә гашык булдым мине сиңа Шушы көннән алып тыңгы юкы миңа Күңелемдә син йөрәк ничек түзәр Күзләрем көндә сине эзләр Син генә хыялымда Кайларда гына йөрсәм дә син генә уйларымда Син генә хыялымда Кайларда гына йөрсәм дә син генә уйларымда Сүнгән хисләрем дөрләп кабындылар Йолдыз булып күңелемнең күгендә Никләр очрадым йөргән юлларымда Оныта алмам инде гомергә Син генә хыялымда Кайларда гына йөрсәм дә син генә уйларымда Син генә хыялымда Кайларда гына йөрсәм дә син генә уйларымда
Нишлим икән нигә очраттым иркәм Син һаманга тик минем күңелемдә Ничек тырышсам да онталмам сине Кил яныма көтәм сине бүген дә Син генә хыялымда Кайларда гына йөрсәм дә син генә уйларымда Син генә хыялымда Кайларда гына йөрсәм дә син генә уйларымда Син генә хыялымда Кайларда гына йөрсәм дә син генә уйларымда Син генә хыялымда Кайларда гына йөрсәм дә син генә уйларымда Син генә хыялымда Кайларда гына йөрсәм дә син генә уйларымда Кайларда гына йөрсәм дә син генә уйларымда Регина Нур бизәнүгә каршы түгел, ләкин бар әйбердә дә алтын урталык булырга тиеш. Косметиканы ул матурлыгыңны күрсәтеп, кимчелекләреңне яшерер өчен кирәк дип саный. Ә менә ясалма тырнак һәм кирпекләргә ул каршы булуын белдерде. Беренче эшлекне ачып җибәрәбез. Яшьлек таушы тапшыруның 3нче урынына лаек җырчыбыз сезнең экраннарда. Çiçekler yılmaya Emin sinin karşında Emin sinin kulunda Emin sinin karşında Emin sinin kulunda Nerse bulur aytbağırım Dağını bir kod içraşsak Dağını bir kod içraşıp Bir-birine göz salsak Dağını bir kod içraşıp Bir-birine göz salsak Aman bir kıyarak İki yürek orası Bir-birinden ayrılamay Bizge bit birge bulası Bir-birinden ayrılamay Bizge bit birge bulası Ertə bulunda Çiçekler yılmaya Emin sinin karşında Emin sinin kulunda Emin sinin karşında Birge bulaykın birge Emin sinin karşında Birge bulaykın birge Emin sinin karşında Birge bulaykın Син минем бәхетем җыры белән хит парадыбызда катнашучы Алсу һәм Илнар Гыйльмановларга карыйм да сокланам. Үзләре матур, үзләре сөйкемле. Алар рәхәтләнеп 10 сентябрьне үз бәйрәмнәре дип йөртә ала. Әйдәгез үзләрен тыңлабызык. Икенче урынны киләсе резидентыбызга тапшырабыз.
ете түгел, мен янымда тоям кояшыны. Ышкыны булып кердең күңелемә, шатлык өстәп минем гомергә. Ясын иде назларыңны тоеп, бәхеттәмен тыю гомергә. Ышкыны булып кердең күңелемә, шатлык өстәп минем гомергә. Ясын иде назларыңны тоеп, бәхеттәмен тыю гомергә. Бер сирпелеп карауларың җитә, йөрәгемдә утлар кабына. Хисләремнән бер аерма дип, күзләреңә карап табынам. Ышкыны булып кердең күңелемә, шатлык өстәп минем гомергә. Ясыны иде назларыңны тоеп, бәхеттәмен тыю гомергә. Ышкыны булып кердең күңелемә, шатлык өстәп минем гомергә. Ясыны иде назларыңны тоеп, бәхеттәмен тыю гомергә. Бәхетемне синдә таптым җаным, бер генәм син минем алтыным. Мәңге шулай хисләр суынмасын, бул бәхетем сүнемәс ялкыным. Ышкыны булып кердең күңелемә, шатлык өстәп минем гомергә. Ясыны иде назларыңны тоеп, бәхеттәмен тыю гомергә. Ышкыны булып кердең күңелемә, шатлык өстәп минем гомергә. Ясыны иде назларыңны тоеп, бәхеттәмен тыю гомергә. Ышкыны булып кердең күңелемә, шатлык өстәп минем гомергә. Ясыны иде назларыңны тоеп, бәхеттәмен тыю гомергә. Бәхеттәмен тыю гомергә. Марат Ахмадиев фикеренчә, әгәр дә кызлар ясалма турнак, кирфекләрне кирәк дип саны икән, ул аны эшләргә тиеш. Ә егетләр эше бу матурлык белән сыклану дип белдерде ул. Менә бит акыллы фикер. Мин синең белән килешәм, Марат. Абсолют лидер сезнең экраннарда. Карыйбыз. Шақ үскен яғым, сағыныклар исемә төшерәм. Җәйгем аттыр көннәрдә, ай зәңгәр күкләрдә, очып кайтам туган үскән җиргә. Урамнардан уйнап йөргән, яшьлеккә кайтыр идем. Шаугыр килеп үскән чакларга бер файдасы иде.
Uğramlardan oynap yürüyen Yaşlıkka qaytar idim Şalgır kilip üsken şaklarga Bir qaytası idim Avılım avılkayım Tanış her bir suhmağın Yalan tepiye girgen yaklarım Uğramlarını bir itip Yaştaşlarını üz itip Oynap üstük senin koşağında Uğramlardan oynap yürüyen Yaşlıkka qaytar idim Şalgır kilip üsken şaklarga Bir qaytası idi Uğramlardan oynap yürüyen Yaşlıkka qaytar idim Şalgır kilip üsken şaklarga Bir qaytası idi Газиз туған йұртқайым Бишік жырын жырлады әнкәйім Бірге типсін yüreklер Бірге ұсын ғұмырлер Матур тұрмыш бәхет шатланада Урамлардан ойнап йürgen Yaşlıkka qaytar idim Şalgır kilip üsken şaklarga Bir qaytası idi Uramlardan oynap yürüyen Yaşlıkka qaytar idim Şalgır kilip üsken şaklarga Bir qaytası idi Şalgır kilip üsken şaklarga Bir qaytası idi Нәтиҗәләрне чыгардык, резидентлар белән аралаштык. Инде сау булашыйк. Киләсе очрашуларны зарыгып көтүче мин Диана Тажетдинова сезгә күңелле яллар телим. Пока-пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап Ателье